2022 ел башында Қазақстан яңалыклары бар дөньяны шаулата. Халык протестларга чыкты, урамдагы тәртипсезлек кеше үлеменә китерде. Президент Такаев хакимиятны тарата. Мондый бәрелешләрнең ахыры нинди булыр? Эфирда таяну нуктасы тапшыруы студияда Алмаз Гафиятов исәнмесез. Хәерле кич мөхтәрәм кунаклар, инде кагыйдәне барыгыз да белә, килешмәсез икән кызыл төймәгә басасыз, фикер белән килешәсез икән яшел төймәгә һәм ак нейтралитет билгесе. Безнең белән элемтәдә Руслан Айсин да булачак. Руслан, сиңа сүзне соңрак бирербез. Индус әфәнде, менә мондый бәрелешләр, каршылыклар алар буш урында гына тумый. Төрле сәбәпләрне әйтәләр, кемдер газ белән бәйле ди, кемдер сәяси, ниндер кемдер этәргеш биргән ди. Менә сезнең фикерегезчә, кайчан башланды бу хәл? Бу бит инде бер көндә генә ничтер кабынып киткән хәлләр түгел. Бу хәл әлбәттә дәүләт булып яши башлау белән үк башланды. Чөнки бу СССРның бер кыйпылчыгы, авыру кыйпылчыгы. Һәм аның авырулары шулай ук монда ук килде аның белән. Чөнки элеккеге җитәкчеләр һаман шушында дәүләт башлыгы булып тора. Әлбәттә, бу һич кенә дә дөрес булмаган халык өчен. Чөнки һәр вакыт дәүләт аякка баскан вакытында яңа кешеләргә таяна. Ул яңа кешеләр бар идеме? Алар булгандыр, әлбәттә. Ләкин иске кешеләр әлбәттә кирәк иде, һич шиксез. Менә Назарбаев, ул кирәк иде. Ул үз эшен эшләде. Әле бүген дә ул үзенең менә шушы сәясәткә үзенең мөнәсәбәтен белдереп тора һәр вакытта да. Ярдәм итеп тора бүгенге җитәкчелеккә. Чөнки менә бу хәлне ничек тә булса хәзер исән, имин рәвештә саклап калу кирәк Казакъстанны. Мин моны өчен әйтәм, чөнки Казакъстан, казаклар, алар безнең туганнарыбыз. Без алар өчен битараф түгел һич кенә дә. Казакъстанда 20 миллион халык яши бүгенге көнне. Аның яртысыннан күбесе башкалар. Менә шуның өчен әлбәттә татарлар 320 мең анда. Милләттәшләр турында әле аерым сөйләшәбез. Рәмил, син ничек уйлыйсың? Менә монда шул ук бит инде Назарбаев фамилиясын әйтәләр, Такаевныкында атыйлар. Менә бу сәяси мизгелләр ни дәрәҗәдә хәзер генә шундый зур шау-шу уятты дип саныйсың? Моңа кадәр дә бит инде булган хәлләрдән анда. Шул ук исемне үзгәртүләр буенча, хәтта безнең Казан урамында да Назарбаев урамы бар бүген. Хәзерге бурылышлар, алар кайчаннан бери менә шулай койрык булып җыелып килеп, хәзер генә менә шундый вакыйгаларга китергән икән. Бу хәзер генә килеп чыккан әйбер түгел инде, билгеле. Бу күпме вакыт барды дип әйткәннән, Назарбаев бит инде килгәннән бирле шунда хакимиятта. Аны бит инде кешеләр теге ул киттем дип теге транзит хакимиятның транзиты дип әйтәләр, инде хакимиятны тапшырды дип әйтәләр бит инде. Әмма без бит инде бөтенебез дә без генә түгел инде, без дип әйтәм, Казакъстандагылар да аны аңлыйлар иде. Ул китмәде хакимияттан, шул ук теге көч структуралары аның контролендә иде. Моны халык аңлый һәм алар беләләр иде Назарбаевның китмәгәнен. Һәм Такаевны менә әйтәләр бит инде ул бер генә үз министрында хәтта эшкә урнаштыра алмаган дип. Һәм халыкның шушындай теге ачуы чыкканда алар билгеле теге хакимияткә ачулы, хакимияткә әйтәләр үз сүзләрен. Хакимияттә кем? Алар хакимияттә менә Такаев дип хәтта кабул да итмәгәннәр, аңлавыбызча инде. Алар бит инде теге шалкет дип әйткәннәр, инде шалкет ул бит инде Назарбаевка адресланган сүз. Кайчаннан килде дигәннән, бу бик күптәннән килгән әйбер, теге халыкның ризасызлыгы. Һәм менә тагын бер әйбер, без бит инде Казакъстан турында сөйлибез һәм үзебез аңлыйбыз, шушындай ук вазгыять, мәсәлән, безнең илебездә дә шундый ук вазгыять. Шуңа күрә бу алардагы һәм бездәге проблемалар күпмедер дәрәҗәдә уртак дип уйлыйм мин үзем. Русланга да сүз биргән. Руслан, син Такаев фигурасын ничегрәк бәялисең менә бу очракта? Нәрсәләрне ул дөрес башкара дип әйтик, аның инде карарларына ниндирәк бәя бирәсең бу вакыйгалар килеп чыкканнан соң? Гомумән, моңа кадәр ул инде шулай ук сәяси көчкә ия идеме? Һәм моннан соң киләчәктә дә сәяси көчкә ия булачак дип саныйсыңмы? Әлбәттә юк, чөнки хәзерге вакытта Такаев үзенең сәяси көчен югалтты диярлек, чөнки тышкы көчләрне чакырды Казакъстанга. Әлбәттә инде Казакъстан халкы моңа үзенең ризасызлыгын күрсәтте, но шул вакытта анда чыннан да проблемалар бихисап. Анда шул авторитаризм проблемасы гына түгел, гомумән анда сәяси институтларның бик зәгыйфь булулары, аннан соң төрле геосәяси көчләрнең анда килеп чыгулары, анда Русия, анда күрәсең Кытай, Төркия, Америка Кушма Штатлары,
Авропа илләре, Бөек Британия. Шуңа күрә кызганычка каршы Казахстан үзе сәяси субъект буларак үсә алмады, кызганычка каршы. Шул вакытта чыннан да Назарбаев китмәде властьтан, чынлыкта китмәде. Такаев командасы барлыкка килмәде. Менә шул каршылыклар миңа тудырды да, аннарсын чыннан да бик көчле социаль-икътисади кризис, көчле коррупция. Барысы да менә булай көмәкләшеп, менә бу кризиска китерде дә. Кызганычка каршы чыннан да бу фаҗигале вакыйгалар, чөнки безнең өчен бу тугандаш милләт һәм татарлар, казак халкының язмышында, тарихында катнашты һәм катнашабыз да чын рәвештә. Бездә татарларда күрәсең дәүләтчелек принциплары һәм традициялары көчлерәк, шуңа күрә бу әйберләргә без башкача карыйбыз һәм башкача башкарабыз кайбер әйберләрне. Менә күрәсең бу совет заманыннан калган бу калдыкларның таркалуы. Чөнки чыннан да Назарбаев ул 86 елда властька килеп, әлеге дә китмәде. Хәзерге вакытта китте дисәк тә була. 35. Шуңа китерде инде әлеге хәлләр. Чыннан да, Руслан. 35 ел әлбәттә булай гына эшсез калмый. Һәм халык күңелендә дә утырып калгандыр. Эльсур, син ничек уйлыйсың? Менә чыннан да монда бит әле халыкның да ничектер тәртибе дип әйтик, бу очракта ничектер тыныч кына хәл итеп булган микән моны? Монда мародёрлык үрнәкләрдә күрдек без. Анда инде аларның төрле юнәлешләр буенча ничектер лидерлары булмавы да сораулар тудыра кебек. Менә син ничек уйлыйсың? Халыкның бу очрактагы тәртибе дөресме ул? Гомумән әйткәндә, бу хәрәкәткә караганда, без бит бу хәрәкәт эчендә һәм инде Казахстандагы халыкны да күрәбез, һәм инде алардан тыш булган башка кешеләрне дә күрә алабыз. Шуңа күрә буларны бер-берсен аеруда дөреслеккә бер файда бар безнең өчен. Бер яктан караганда, халык һәм гади халык урамнарда әлбәттә һәм социаль һәм икътисади яктан үзгәрешләрнең кирәклеген ачыклап китә. Шуның белән бер рәттән аның ничектер булса да реформалар аша уздырылуын тәкъдим итәләр. Кайсы бер кешеләр әлбәттә моның инде булса да хәрәкәт эчендә булуын һәм моны бик күп һәм ил эчендә һәм дә чит илләрдә дә без төрле сөйләшүләрдә, төрле позицияләрдә инде менә моны күреп алабыз. Һәм инде Казахстан Урта Азияга караганда беркемдә минемчә хәзерге вакытта бу вакыйганың Урта Азияда булуын көтә алыр иде, әмма дә ләкин бер кайчанда моны Казахстаннан башлар дип өмет бер кеше дә уйламас иде. Чөнки без Советлар Союзыннан соң Казахстан Республикасы Урта Азияда иң стабиль булган республикаларның берсе булды. Бигрәк тә Казахстан ничектер сораулар тудырамы да, чыннан да, Искәндәр, башка илләрдә ничегрәк кабул иттеләр икән? Шул Төркиядә инде син аралашасың. Шул Казахстандагы безнең милләттәшләр ничегрәк ниндирәк мөнәсәбәт белдерә икән әлеге вакыйгаларга? Монда чыннан да бит төрле яклап карарга була, ләкин вакыйгаларның ишендә кайнамыйча һәм күрмичә инде бәлки объектив бәя дә бирергә ярамыйдыр. Шуңа күрә дә мәсәлән Төркиядә протестларның беренче көннәрендә моңа ничектер игътибар да ителмәде, маскүләм Мәгълүмат чараларында ничектер әйтмәделәр, бу теманы күтәрмәделәр. Хәзер генә карыйбыз, инде төрекләр нәрсә дип әйтә. Безгә моннан дәрес чыгарга кирәк ди, чөнки үзегез беләсез хәзер Төркиядәге икътисадтагы вазгыятьне. Бәяләр шулай ук күтәрелә. Бу бит бәяләр күтәрелүдән башлады. Шулай ук Ахмед Даутоглу дигән бер сәясәтче бар, элек Төркиянең премьер-министры иде. Ул нәрсә дип әйтә, без ди бу вакыйгаларда актив катнашырга тиеш ди. Нишләп ОДКБ монда үз ролен күрсәтә, ә Төрки дәүләтләр оешмасы игътибарсызлык күрсәтте бу вакыйгаларга дип. Шундыйрак фикерләр, фаразлар яңгырый. ОДКБ дигән төшенчәдә яңгырады, Индус әфәнде. Менә чыннан да бу хәлләргә кадәр җиткерү кирәк идеме? Һәр ил үз эчендә хәл итәргә тиешме моны? Әллә инде читтән инде ярдәмнәр көтеп, шундыйрак сәяси адымнарга бару нәрсәгә китерергә мөмкин ул? Беренчедән, моның эчке сәбәбе беренче урында булырга тиеш. Эчке сәбәбе. Күптән җыелып килгән шеш тишелеп чыкты бүгенге көнне. Ул шеш икътисадта да, ул милләтара мөнәсәбәтләрдә дә әлбәттә җитәкчелеккә карата.
Менә шушылар бөтенесе җыелып, бер рәвештә бер юлы чыктылар. Әлбәттә, газның бәясе күтәрелү ул әйбәт әйбер түгел, ләкин бит кайда күтәрелмәй? Бездә дә күтәрелә, башка илләрдә дә, Белоруссиядә дә шул газ мәсьәләсе сәбәп анда гына түгел, әлбәттә. Җыелып килгән шешнең менә шул рәвештә тишелүе бүгенге көнне. Шуның өчен ничек хәл итәргә? Менә Токаев үзе хөкүмәт гаепле ди. Һәм бит тулысы белән отставка җибәрде. Ул кемнең башында? Кем тора ул хөкүмәтнең башында? Ул тора, һәм Назарбаев тора. Бергә торалар алар. Юк, монда бергә тору дип бәлки бәйләргә кирәк түгел бит инде. Бәлки Назарбаевның йогынтысы зур булгандыр. Юкка гына түгел бит, Назарбаевның һәйкәлендә бәреп төшерделәр. Юкка гына түгел бит ул. Менә шуның өчен әлбәттә менә буларның сәбәпләре бер генә түгел. Берничә сәбәп җыелып, шушы рәвештә менә урам вакыйгаларына китерде. Урам вакыйгалары. Ничек бара? Менә күрәбез, ана күз алдыбызда. Башка илләр белән мөнәсәбәт дигәндә, менә Россиянең нинди йогынтысы булырга тиеш? Син ничек уйлыйсың? Бу очракта ниндирәк позицияны сайлау уңайлырак булыр иде? Чөнки барыбер без белеп торабыз бит, Россиянең йогынтысы зур шул Казакстан белән, әгәр дә без бәяләсәк. Мин бу мәсәлән үзем берничек тә теге борчымый кала алмыйбыз менә шушы гаскәр кертелү дигән әйбер, чөнки без бит инде беләбез, мәсәлән Афганстанга да шундый яхшы ниятләр, изге ниятләр белән дип кертелгән гаскәрләрнең нәрсәгә китерелгәнен без күреп торабыз. Монда да шулай аларны әйтәләр инде, алар катнашмаячаклар сугышларда дип әйтәләр. Сугышка катнашмый икән һәм теге махсус хезмәтләр гаскәр нәрсәгә кертелә инде. Алар бит инде анда теге цирк карарга, гастрольләргә чыкмаганнар. Билгеле анда хәрбиләр кертелә икән. Моны халыкның кабул ителүе дә бөтенләй башка төрле. Һәм менә мин тагын шуны әйберне әйтер идем, монда менә тәртипсезлекләр турында сүз чыкты. Бездә дә теге шуны билгеләп үтәргә була монда. Халык чыкты, ә монда ничә еллар буена шушы Назарбаев дип әйтик инде, Токаев, алар легал оппозицияны анда теге юк. Халык чыкты урамга, халык нәрсә таләп иткән аңламый кебек, әйе. Шуның кебек, чөнки монда хакимияткә сөйләшергә оппозиция юк. Алар ниндидер теге ташламаларга да бара башлады хөкүмәт. Халык инде ул урамнарга чыккан һәм аларның ниндидер теге бер җитәкчесе, легал оппозиция юк. Шуңа күрә дә бу бунт кайланды. Һәм бу очрактан карасан да монда хөкүмәтне гаепле дип әйтеп була. Токаевның теге хөкүмәт кенә гаепле, мин монда бер нинди катнашым юк дигән сүзе белән мин теге килешмим, буны кабул итеп булмый. Безгә нинди сабак алырга кирәк әле хәлләрдән, моны без рекламадан соң ачыкларбыз. Татарстан Яңа гасыр телеканалында Таяну нуктасы тапшыруы Казакстан вакыйгалары турында фикер алышабыз. Студияда һәм Руслан Айсин безнең белән тәдә. Руслан, ДКБ дидек, менә бу мәсьәләдә чыннан да аларга кадәр барып җитүен синең бәяны беләсе килә. Чыннан да бу дөрес алым идеме? Һәм чыннан да Казакстанның сәясәте ничек үзгәрәчәк әлеге хәлләрдән соң? Башка гаскәрләр килеп керү белән булсын уланнары инде шул ук җитәкчелеккә халыкның мөнәсәбәте үзгәрү белән ышаныч артырмы? Ышаныч артмас, әлбәттә. Мин андагы дусларым белән элемтәдә, алар хакимияттә дә эшләгән кешеләр, анда вазгыять бик катлаулы. Аннан шуны да истә тотарга кирәк, ул кланнар сугышы да бар анда. Менә бу урамга чыгучыларның күбесе алар махсус органнарда эшләгән кешеләр, хәзер инде ул ачыктан-ачык әйтелә. Шуңа күрә болай гына анда бу тәртипне оештырып булмас, мөгаен. Шул вакытта чыннан да казак халкы ул бик кыю, ул бик кайнар, һәм чыннан да менә Рамиз дөрес әйтте, оппозиция юк, оппозиция тыелды. Менә шундый теге Россиядә булган кебек кесе оппозициясының көчсез икәнен без күрдек. Һәм инде чыннан да лидерлар юк, ул протестның лидерлары юк. Кем белән сөйләшергә? Халык ул бик шундай аморф масса, шуңа күрә аның белән турыдан-туры сөйләшеп булмый. Шул вакытта ниндер кардиналь, фундаменталь үзгәрешләр кирәк. Шул вакытта менә Казакстан хәзерге вакытта ул оккупация хәлендә. Чөнки ОДКБның гаскәрләре кертелде, чыгарылачакмы алар юкмы билгесез. Анда кем генә кермәде, Армәнстан да керде, Белоруссия да керде, шул ук тугандаш Кыргызстан да керде, аларның мөнәсәбәтләре бик авыр. Кыргызларның казаклар белән. Шуңа күрә менә бу каршылыклар тагын да артачак минемчә. Тагын да артачак. Токаев инде күрәсең безнең Тукай
тукымыннан, шуңа күрә алар да безгә якын. Шул вакытта, минемчә, ул инде хәзерге вакытта мустақил сәясәтче түгел, кызганычка каршы. Һәм бу очракта Тышкы көчләр чынлыкта Казакстан белән хәзерге вакытта идарә итәчәк. Һәм шул ук халыкларның да бу юнәлешләре һәм бу хәрәкәтләре ниндер читтән кергән кешеләр белән идарә ителә дигән сораулар да йөри бит. Искәндәр, син ничек уйлыйсың? Менә бу чыккан халык артында кемнәр торырга мөмкин? Монда әлбәттә бик күп теориялар, менә әйтик шул ук төрек эзендә эзлиләр, монда рус эзен эзлиләр. Мин шуны әйтәсем килә. Менә Токаев кем дип атады? Урамга чыгучыларны экстремист дип атадылар, ниндидер чит илдән спонсорлык алган террористлар дип әйтәләр. Мин бар тик шуны гына әйтәсем килә. 86 елда Желтоқсан вакыйгалары узды, беләсездер, анда Колбинны коясылар иде Казакстанның ЦКсына. Нәрсә булып бетте? Анда халык, урамга чыккан халыкка нәрсә диделәр? Наркоман, уголовник, националист диделәр. Хәзер шул ук риторика әз генә үзгәрде. Хәзер аларга экстремист дип әйтәләр, террорист дип әйтәләр. Назарбаевның да ул вакыйгаларга бәясен карарга кирәк. Ул да ул вакытта аларны экстремист группалар дип атады. Бер нәрсә үзгәрмәде. Нишек бар иде, шулай ук хәзердә. Һәм кырыс чараларга да баралар бит. Соны ничек уйлыйсың? Кырыс чараларга бару, шулай ук инде үлемнәр белән төгәлләнү, бу инде җитди ниндидер нәтиҗәләргә китерергә мөмкин. Монда икәнебезчә шул ук тагын элеккеге сорауга әйләнеп кайтабыз. Ни өчен тыныч юл белән үтә алмыйлар икән? Һәм шул ук террорчылар дип игълан итү, һәрберсенә ату әмерен бирү, дөресме бу очракта? Менә беренче яктан бит шунда карарга кирәк. Урамда булган кешеләр белән бергә шул ук вакытта скорый помощь яисә полициядә хезмәт иткән кешеләр, алар да бит Казакстан халкы. Аларга да каршы чыгып булмый бит. Алар да бит шул ук халыкның кешеләре. Ул яктан караганда, мәсәлән, кичкенә бер баланың үлгән хәбәрен алдык, мәсәлән, ул яктан караганда. Һәм инде бу бала больницага барганда яраланып үлә. Ягъни урамда булган кешеләр үзләренең ниндидер булса да фикерләрен белдерү юлында кичкенә бер баланы юкка чыгаралар. Бу яктан караганда бу зур бер фаҗигале хәл. Һәм инде менә Русланга кушылам, ул бит кланнар яңадан караганда, монда бит ичке мәсьәләләр, алар Казак халкының чын-чыннан җитди бер рәвештә хәзерге көндә дә клан институтларын саклаганын күрәбез. Һәм алар араларында аңлашалмаган кланнар бар. Яисә шулар белән бергә араларында ниндидер булса да көрәшү ишендә булган кланнар да бар. Һәм шулар ничектер булса да хәзерге вакытта гомумән дәүләткә үзенең шагыла дип әйтсәк тә була. Ахырчыкта халык зыян күрә булып чыга. Әлбәттә. Безнең язучылар да фикерләрен белдергән иде. Бергәләп карап китик әле. Ркаил Зайдулла казаклар элеккеге дала традицияләрен ныграк саклап калганмы? Бик кызуканлы халык, аларга баш күтәрергә бер шырпы шаткысы да җитә дип игълан иткән иде. Шулай ук СССР таркалгач Союздан 30 ел элек аерылып чыктылар да һәр республикада үз ханы барлыкка килде. Тәхеткә хуҗа булып алуга алтынга әйләнәләр дә куялар. Үзләрен мәңгелеккә килгән дип уйлый башлыйлар ди Вахит Имамов. Камил Кәримов әйтә, бөтен мәсьәлә шунда: Казакстан Россиягә якынайган саен аларга каршы туру көчләре күбәя дигән. Тегеләргә без көчсез, алар безне СССР таркалганда гына яраттылар. Сәясәтче Горбачевка СССРны таратканы өчен Нобель премиясе бирделәр. Бу тарихта булмаган хәл. Таркалганны, вакланганны яраталар. Бөтен сәбәп шунда ди Камил Кәримов. Индус әфәнде, шунда да менә бу фикерләрдә җирлек бармы? Казаклар халкын нәкъ менә шул чорлардагы элеккеге халык белән бәйләп буламы? Хәзер бит инде яңа буын үсте дибез, яңа буын яши, ләкин элеккеге хәлләрдә тыңгылык бирми булып чыгамы инде хәзер Казакстан халкы? Әлбәттә, аның анысы да бар. Ләкин яшь буыннар инде ничә буын үсеп чыкты. Алар башкача тәрбияләнгән. Бүгенге көнне әйтик, Назарбаевның буыны белән бүгенге яшьләрнең буыны арасында бик зур аерма. Һәм хис итү мәсьәләләре шулай ук. Дала традициялары инде алар ниндидер рәвештә бар. Клан мәсьәләсе юк түгел, бар ул әлбәттә. Ләкин төп сәбәп анда түгел. Төп сәбәп менә шушы дәүләтнең аякка баса алмавы. Һәм бит ул гына түгел, менә СССР таркалгачтан Белоруссия баса алмый. Украинада шул ук хәл, Үзбәкстанда, Таҗикстанда, бөтенесендә дә шушындый хәл. Кайда көчлерәк, кайда азрак. Казакстанда әлбәттә ул бит
территориясы бойынша ең зор республика. Шундыктан монда бу ныгырак сизелә, ныгырак тыела әлбәттә. Шундыктан әлбәттә менә бүгенге көнне без менә кайсы якка таба, кемнәр хәл итәчәк бу әйберне дигән сорауга җавапны без менә шушы яшьләр хәл итәчәк. Кергән гаскәр түгел. Алар кирәктер нидер рәвештә туктатыру өчен. Ләкин үз ара аңлашуга бер нәрсә дә җитмәй. Үз ара аңлашып, ничек тә булса, менә шушыларга омтылу беренче максат булырга тиеш. Безгә ниндирәк сабак алырга икән? Руслан, син ничек уйлыйсың? Бу хәлләрдән соң уйланырга кирәкме? Әлбәттә, уйланырга кирәк, һәр хәлдә сабак алырга кирәк. Ни өчен дигәндә, чөнки Татарстан Республикасында бездә безнең дәүләтчелек формабыз бар. Шул ук вакытта менә бу авыр шартларда, бу авыр вазгыятьтә геосәяси яктан алсакмы, геоиктисад ягыннан алсак та без яңа чорга керәбез. Һәм менә бу яңа чорда без үзебезне нинди рәвештә тотарга тиешбез, нинди стратегияны алып барырга тиешбез. Менә безнең татар халкының үз стратегиясе бар. Анда бу әйберләр күрсәтелгәнме, юкмы? Күрсәтелмәгән, күрәсең. Без күбрәк инде теге традициялар, ялаларга карап нитәбез, эш итәбез. Но чынлыкта безнең бит 1000 еллык дәүләтчелек традициябез бар. Димәк, без сәяси милләт. Менә кызганычка каршы казаклар сәяси милләт буларак оеша алмаган. Чыннан да жузлар системасы, кабиләләр, кланнар системасы, менә failed state дип атала ул. Ягъни дәүләт формасы һәм аның эштәлеге туры килми, кызганычка каршы. Нәтиҗә ясап әйтсәк, Рамис, ничек уйлыйсың, Казакстандагы вакыйгаларның менә бу киләчәк йогынтысын билгеләгәндә нәрсә тәэсир булып торырга мөмкин? Минемчә, кешегә менә бездә дә шундый нәрсә еш кына күзәтелә. Кеше түзә дип уйлыйлар да, кысалар күпмедер тегесен, монысын халык кабул итә, әмма шуны белеп торырга кирәк. Теге пружина мәңге кысыла алмый бер кайчанда. Һәм ул теге билгеле бер вакытта кире барыбер теге я сынып чыга, я кирегә этеп куя. Һәм шулай бездә дә менә мин ишеткәнем бар бит, хәзер һәр кешедә автомобиль дип, шулай дип һәр кешенең йорты бар. Элек мондый нәрсә юк иде, табыннарда ашарга юк иде дип әйтәләр, әмма бер нәрсәне истән чыгаралар. Кеше ул мәсәлән күпмедер дәрәҗәдә хәтта ярлырак яшәргә дә мөмкин, әмма ул гаделсезлекне кичерә алмый. Менә күрәләтә ниндидер гаделсезлек эшли икән, ул ниндидер мәсәлән алмый да калыр, бәлки зуррак акчаны да, әмма аңа 10 тиенне булса да теге гаделсезлек белән кемгәдер бирелә икән артык, ул аның эчендә җыелып бара. Һәм мин уйлыйм, менә мондагы сәбәпләрнең төп сәбәпләренең берсе ул менә шушы гаделсезлек булганда. Һәм тагын бер әйберне минем әйтәсе килә иде. Без менә шушы темага мәкаләләр язганда шуңа игътибар иттек. Менә ул безнең, без әйтәбез бит инде, кардәш халык, тугандаш халык, безнең язучыларыбыз да еш килеп йөри янда. Әмма без алар хакында бөтенләй диярлек менә ниндидер аналитик, саллы мәкаләләр күргәнебез юк. Безнең Казакстан, менә Үзбәкстанда нәрсә булып ята, Төркмәнстанда нәрсә булып ята. Алай гына да түгел. Без хәтта мәсәлән, җанисәп булмаса, Башкортстанны да ул кадәр белмичә калган булыр идек. Якутиядә, Тувада, һәм менә бу безнең минемчә иҗтимагый темалар белән кызыксынучыларга, журналистларга да ниндидер бер этәргеч булырга тиеш. Без алар белән кызыксынырга бурычлы. Индустрий Закович, татарларның роле нинди бу очракта? Татарлар казакларны үз ара аңлаштыра торган көч булырга тиеш. Чөнки бик тәҗрибәле татарлар бар. Әйтик, Мурат абый Маратов. Ничәмә еллар буе ул медицина фәннәре докторы, профессор, казак тормышын тамырыннан яхшы белә торган кеше. Менә шундый кешеләр бүгенге көнне татарларның ул кеше безнең Казакстандагы вәкиле бездә заманында шуның өчен бик күп эшләр эшләде һәм менә бу мәсьәләне тамырдан белә. Андый татарларыбыз бар. Менә шушы татарларны без әлбәттә һич шиксез шушы илне тынычландыру өчен тулысы белән файдаланырга тиеш. Татар факторы үзенең сүзен һич шиксез әйтергә тиеш. Казакстанда вакыйгалар киләчәктә илдә тәртип урнаштырырмы юкмы, анысын әлбәттә инде вакыт күрсәтер. Иң мөһиме, мондый вакыйгалар кызганыч һәм кеше үлеме белән төгәлләнмәсен дигән теләктә саубуллашабыз. Исәнлектә күрешергә язсын.